Hürmetli Күгәрсен телестудия хезмәткәрләре, һезнең тапшыруларыгызны яратып карап барам. Район тормышын зәңгәр экрандар аша түкмәй, сәсмәй һөйләп торганыгыз өчен зур рәхмәт. Бүген дә һезнең музыкаль котлаулар программасы аша улдарымды туган көндәре менән тәбрик итеп китергә теләйем дип яза безгә Бикбулат авылыннан Рәшидә инәй. Кар бурандар уйнаган мизгелдә, теште сатнатырлык һуыктар мәлендә дөньяга килгән минең улдарым. Салават калаһында гомер кисереүсе улым Гаяз Алтын Хуҗа улы Кинябаев 30 декабрь көне, шулай ук Бикбулат авылында яшәүче улым Сафа Алтын Хуҗа улы Кинябаев 1 гыйнвар көне туган көндәрен билдәләйдер. Һезне истәлекле гомер байрамыгыз менән тәбрик итеп, иң изге, иң йылы теләкләремде yetkерәм. Тормышыгыз сагу буяулардан торһын, һәм дә изге теләкләрегез тормышка ашһын. Өйегездә бәхет хөкем һөрһен. Тугандарыгыз, якындарыгыз менән бер-берегезгә терәк таяныс булып яшәргә ятһын дип теләйем. Яныгызда бары тик ихлас, тогры, ышаныслы дусларыгыз һәм изге күңелле кешеләр генә булһын. Киләсәк көндәрегездә бәхет, шатлык, һаулык, сәламәтлек, башлаган эшләрегездә һәм яулаган үрдәрегездә уңыштар юлдаш булһын. Туган көндәр һәр сак котлы булһын, һыдылып та атһын ал таңдар. Айлы кистәр сагу нурын бөркһен, шаярышып акһын болыттар. Изге көндә котлап теләк әйтәм. Шатлык менән үтһен гомердәр, бәхет, һаулык, уңыш юлдаш булһын, якын кешеләрең имендәр. Үргә атлар өчен көсең артһын, дәрт һәм куәт һәр сак өстәлһен, күңелдәрдә булган бар теләктәр гамәлдәргә ашһын, үтәлһен. Иң изге кайнар теләктәрен юллай әсәегез Рәшидә Хамбат кызы. Хөрмәтле Гаяз Алтын Хуҗа улы һәм Сафа Алтын Хуҗа улы, туган көндәрегез котлы булһын. Ходай һезне сәламәтлектән, күңел көрлегенән айырмаһын. Йөрәктән бетте яшәргә, тормыш кадәрен белеп, килгән авырлык тардыла, үткәрә белдем көлеп. Сәстәнегенә хыйфаганда, югала бүтән хәсрәт, барыһы өчен әсәйгә мин рәхмәт. Сәстәнегенә хыйфаганда, югала бүтән хәсрәт, барыһы өчен әсәйгә мин рәхмәт. Яшәнең гелде бедесен, уйдарында гел бола, динең кеүек мәрхәмәтле, уha һине һәрәсә. Сәстәнегенә хыйфаганда, югала бүтән хәсрәт, барыһы өчен әсәйгә мин рәхмәт. Вакытта янәшәлә, яшәһәнине шулай, улым гомер бирһәйне, бүләккә һиңә Ходай. Сәстәнегенә хыйфаганда, югала бүтән хәсрәт, барыһы өчен әсәйгә мин рәхмәт. Сәстәнегенә хыйфаганда, югала бүтән хәсрәт, барыһы өчен әсәйгә мин рәхмәт. Барыһы өчен әсәйгә мин рәхмәт.
Әсәйіңе мен рәхмәт